Төрле спорт ярышлары белән Зәйдә физкультурачылар көнен билгеләп үттеләр. Сәламәт яшәү рәвешен спортны үз итүчеләр бер мәйданга җыелды. Район башлыгы исеменнән финанс бюджет палатасы рәисе Павел Байрашев тәбрикләде. Киләчәктә яңа спорт түрләре яңа дәрәҗәләр яулауны теләде. Позвольте от имени главы Заинского муниципального района Разифа Галиевича Каримова поздравить вас всех с праздником спорта, Днем физкультурника, пожелать здоровья и успехов. На самом деле спорт сегодня становится нормой жизни. Бәйрәмдә Республика, Россия, дөнья күләм ярышларда районыбыздан яклап, нәтиҗәле чыгыш ясаган спортчылар, төрле спорт мәктәпләрендә шөгыльләнүчеләр, тренерлар хөрмәтләнә. Бүген алар тырыш хезмәтләренең нәтиҗәсен алалар. Яшь спортчыларга ГТО Бөтенроссия физкультура спорт комплексының алтын билгеләре тапшырылды. Район буенча 29 мең зәйле сәламәт яшәү рәвешен үз итеп спорт белән шөгыльләнә. Моның өчен җирлектә шартлар, уңайлыклар җитәрлек. Спорт бәйрәмендә кикусинкай, нәфис гимнастика, җиңел атлетика, футбол, пляж волейболы буенча күнегүләр, күрсәтмә чыгышлар тәкъдим ителде. Районыбыз үзешчәннәренең концерт номерлары спортчыларны тагын да зуррак үрләр яуларга рухландырды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.